Шушы көннәрдә Балык Бистәсе районының Котлыбүкәш авылы мәктәбендә балалар арасында көрәш бәйгесе булып узды. Бәйгедә Фәннур Хәсәнов булып кайтты. Көрәшнең иң матур мизгелләре алдағы язмада. Көрәш ул татар халкының яшәү көчен, батырлыгын, кыдрәтен күрсәтә торган спортның бер төре. Татарлардагы көрәш рухы бер вакытта да югалмаган. Төрле бәйрәмнәрдә, җыеннарда, сабан туйларда бил алышу, көрәшү традицияләре буыннан буынга күчеп, бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән. Бәйге ачу тантанасында чыгыш ясаучылар яшь көрәшчеләргә халкыбызның матур гореф-гадәтләрен саклауга рәхмәт белдереп, көрәш мәйданында зур уңышлар теләде. Моның тарихы күптәннән бара инде бездә. Безнең үзебезнең укучыбыз Акмалдинов Илгиз истәлегенә хәзер 12 ел инде без татарча көрәш буенча ярышлар үткәрәбез. Мәктәптә үзебез районда шушындай зур күләмдә әйттереп. Ә менә соңгы 2 елда безнең шушы җирлегебезгә Раил хәзрәт дигән кеше килде. Һәм менә узган ел безнең 130 бала шушы татарча көрәштә катнаштылар. Бүгенгесе көндә инде менә ярыш бара 100дән артык бала килгәннәр. Һәм шуны да әйтергә кирәк, Раил хәзрәтнең кеше белән мөгамәләсе балаларга шушындай аларның киләчәге турында уйлап, сәламәттән дә сәламәт акыл дип ул һәр вакытта әйтә. Һәм дини яктан да тәрбияле алып бара шул ук вакытта. Әхлак ягыннан да алып бара. Көч кирәклеген дә аңлата. Һәм шушы вакытта бик күп спонсорларын да шунда җәлеп итә. 2009 елгы һәм аннан да кечерәк балалар арасында ошбу көрәш турнирын Балык Бистәсе районы мөхтәсибәте һәм Тәберде Чаллысы авылының Әхмәтхан Хаҗи мәчете мәхәлләсе оештырды. Бу якларда инде безнең бигрәк тә инде халыкта милли көрәш битене бик киң таралган, катнашучылар да күп. Шуңа күрә бездә мәчеттән шушы юнәлешне алып бара бер өлеш керсен дип үткәрергә ниятләдек инде. Чөнки балалар үзегез беләсез бит бүгенге көндә телефонда, планшетта беркем булса да күзләрен ялый тору ниятеннән әзрәк коверда да эшләп алсыннар дигән ният белән шушы турнирны үткәрәбез. Малайлар, яшүсмер егетләр көрәшергә өйрәнеп үсә. Алар спортның бу төренә бик теләп тартылалар. Шуңа да яшь буын сау сәламәт, таза булып үссен өчен оештырыла әлеге ярышлар. Быелгысы елда 10 район килде, 100дән артык көрәшче. Бу монда бик зур нәтиҗәләре уста көрәшчеләр, уста тренерлар карамагында шөгыльләнеп, килеп матур нәтиҗәләр күрсәтәләр, матур алымнар күрсәтәләр. Чын көрәшче кебек түгел, действительно көрәшче. Көрәш бәйрәменә барлыгы 105 яшь көрәшче җыелды. Менә бит әлеге төбәктә күпме лаеклы алмаш үсеп килә. Творческий процесска предел юк бит аңа. Омтылырга бар кая. Бер-берсен күреп, бик әйбәт мероприятие. Абрамов Гриша, ул бит знаменитый Мамадышта дан тоткан көрәшчеләр. Илшат үзебезнең Гайфуллинтеге Рыбидан килгән Рафиг абый, ул тоже знаменитый, менә Сабантуй көрәшләрен батырлар, алар үз өстенә алып, шушы мероприятиене кертәбез без. Тора бара менә безнең бу мероприятие алда да еще дагы күбрәк районнарны җәлеп итсен ие. Яшьли көрәшеп үскән татарча көрәш мәйданнарында чыныгу алган малайларыбыз, егетләребез күңелләрендә көрәш рухын сүндермичә алга атларлар дигән өмет зур. Башта әтияне риза булырга тиеш баласын көрәштерергә. Чөнки көрәш бик травмалы, бик нинес таләп итә. Кеше булырга тиеш сәламәт, көчле. Без җыя башлыйбыз 1нче класстан ук, 11нче класс белән чыгарып җибәрәбез инде. Шушы арада ярышларда катнашып, район ярышларында, Татарстан ярышларында, Россия ярышларында, безнең Сабан туе бәйрәмнәрендә катнашып, чыныгып, шулай үсеп сәламәт бала чыгару безнең төп бурычыбыз. Иң хикмәтлесе, шушы бәйгедә 3 велосипед уйнатылды. Берсе Лаиштан Ризат Сабировка, икенчесе Теләчедән Азат Мусинга, өченчесе Мамадыштан Әмир Гайфетдиновларга эләкте. Төрле номинацияләрдә җиңү яулаган егетләр дә кыйммәтле бүләкләргә ия булды. Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәүетдинов, Татарстан яңалыклары.